Язгы көндә минем сезгә бер әсәр китәсем килә. Аның авторы безнең якташыбыз, арча язучысы Радик Фәйзов. Ул инде бүгенге көндә вафат, ләкин аннан соң бик күп фантастик әсәрләр, сугыш турындагы язмалар калды. Ә минем күңелдә аерым урын алып тора аның «Ике әни» дип исемләнгән автобиографик повесте. Автобиографик булгач, ул инде анда үзенең тормышы турында, бала чагы турында, үз әнисе һәм үз янасы турында яза. Мин инде аны бик күп тапкырлар сөйләгәнем бар, һәм инде бүгендә барлык әниләргә багышлап, нәкъ менә шушы өзекне сезгә тәкъдим иткән. Рәхим итеп тыңлагыз. Кигәндә, зур карават белән кечкенә мич арасында калган тар гына бер урын бар. Мин, 3-4 яшьлек малай, инде үземне белә башлаганнан бирле, әнә шунда тынып кәрәм. Астымда әтинең иске сырмасы, гаҗәеп каты кечкенә мендәр, өстемдә кечкенә генә юка гына юрган кисәге. Миңа идәндә җайсыз, каты, салкын, якында гына мич астында шикерткә сайрый. Әби дә ут сүнгәчтә йоклап китә, алмыйча ятам. Әнә шулай җафа чигеп, йокылы уяулы ятканда, минем өстемдә ниндидер бер шәүлә, сихри зат пәйда була. Тәрәзәдән төшкән тынып яктылыкта мин аның дулкынланып иңнәренә таралган чәчләрен күрәм, зур күзләрен генә шәйни. Тавышсыз, тынсыз гына минем өстемә иелә. Куллары белән кармаланып, юрганымны рәтли, як-ягымнан астыма кыстырып куя. Аның чәчләреннән, бөтен гәүдәсеннән минем өстемә ниндидер йомшак җылылык коела. Аннары ул йөзен минем битемә тидерә язып түбән иелә. Улым, шул син минем, сары кушлагым, шул син минем. Йокла инде, йокла, дип пышылдый һәм тагын бер шәүлә сыман тавышсыз, тынсыз гына бүтән туганнарым янына китеп бара. Ә аннан сирпелеп калган җылылык юрганым аша минем гәүдәмә, эчемә үтеп керә. Мин инде җылынып, тынычлап, рәхәтләнеп йокыга китәм. Әле бик нәни чакта мин бу шәүләнең кем икәнен төгәл белми, төн йокламый безне кадерләп йөри торган бер сихри зат дип уйлый идем. Инде үсә төшкәч белеп алдым. Көн саен кичен яныма килеп, үзенең